Башкортстанда 10 июльгә кадәр бөтен дөнья фольклор фестивале дәвам итә. Төрле халыкларның фольклор күргәзмәсе, милли музыка, мәдәниятләр балкышы тамашачыларга көн сайын яңа программалар тәкъдим итә. Бәйрәмдә дөньяның 57 иленнән, шул исәптән Татарстаннан да кунаклар катнаша. Мәдәниятләр халыкларны берләштерә. Сергей Обуховның игътибарын Венгриядән килгән кунакның гадәти булмаган беләзеге җәлеп иткән. Ул үзенчәлекле ысул белән үрелгән. Оста осталыкны бәяли. Үзе дә саламнан төрле әйберләр үрә. Везде когда-нибудь из чего-нибудь плетут, из кожи, из лозы, из всего. Һәр кайда әйберләр үрәләр. Кайда күннән, кайда саламнан, кайда камыштан. Бу бик мавыктыргыч шөгыль, күңелне тынычландыра. Мин үрү буенча осталык дәресләрен яратып карыйм. Аларны үземдә үткәрәм. Әманысы Шотланд сорнайына охшаган уен кралы. Хуҗасының милли киемнәреннән аңлашылганча, ул хорват гайдасы. Тавышы үзенчәлекле яңгырый. Һөнәрчелек күргәзмәсендә төрле халыкларның музыкасы ишетелә. Бөтен дөнья фольклор бәйрәме башкача була да алмый. Тыңлыйсың да гаҗәпкә каласың. Ничек итеп кубызда уйнап, тамак тавышы белән аһәңле итеп җырлап була икән. Россиянең халык артисты Надежда Бабкина да танылган башкорт музыканты Мендигафур Зәйнетдинов яныннан тиз генә китә алмады. Еще бы сил хватило. И зубы остались целыми. Как раз дребезжали, укрепляет десна, так и написано. Десна укрепляет, а с зубами что? Зубы еще крепче становятся. Серьезно? Да. Молодец. Поэтому... Вот я смотрю, такой зубастый. Молодец. Фольклорчылар бәйрәмендә төп санитария кагыйдәләре катгый үтәлде. Күргәзмә ачык һавада узса да, анда битлексез кертмәделәр. Медицина битлекләреннән тыш, битлекләр башка төрле була бит әле. Бөтен дөнья фольклор бәйрәмендә мәдәни мирас объектларына кергән битлекләрне күрсәттеләр. Башкортстанның милли музеенда дөнья халыклары битлекләре күргәзмәсе ачылды. Төрле үлчәмнәрдәге карап торышка бик куркыныч күренгәннәре дә үзләренә тартып торган матурлары да бар. Экспозициядә Аргентина, Португалия, Эстония, Италия, Африкадан, башка төбәкләрдән битлекләр тәкъдим ителде. Битлекләр күргәзмәсе мөһим вакыйга. Аларны бөтен дөньядан алып килгәннәр. Кайберләре музей экспонатлары, араларында күчермәләре дә бар. Ә менә бу битлек Бенин Республикасыннан, ул ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы объектлары исемлегенә керә. Менә ул халыкларның чын дуслыгы. Парад әле башланмаса да, бийләр инде. Якты төсләрдән күзләр камаша. Әләмнәр, милли киемнәр балкышына, музыка аһәңнәре, төрле телләрдә яңгыраган җырлар кушылды. Бәйрәм шатлыгы барысын да берләштерде. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Уфа шәһәре.